Җомга көн чыгарылышыбызны җырда бүләк тапшыру белән алга таба дәвам итәбез. Бу көннәрдә гомер бәйрәмен каршылаучыларны ихлас күңелдән котлыйбыз. Саулык, сәламәтлек белән һәр туган көнгә сөенеп, бәйрәмнәрегезне якыннарыгыз янәшәсендә бик бәхетле булып каршы алырга, үткәрергә насыйп булсын. Һәм әйдәгез, безгә килгән котлау хаты белән танышабыз. Без аны Иске Мишән авылыннан алдык. 17 июль көнне Иске Мишән авылында яшәүче Гатаулина Рауилә Галиәхмәт кызының туган көне була. Аңа 80 яшь тула. Әниебезнең гомер бәйрәме барыбыз өчен дә зур бәйрәм. Без барлык балалары бу көнне төп нигезгә җыелабыз дип яза Рауилә апаның балалары. Барлык туганнарның шулай очрашуы әниебезне шатландыра, йортыбыз гөрләп тора. Әйтерсеңлә, без кабат бала чакка, әтиле, әниле, рәхәт чакларыбызга кайтабыз. Әниебезнең гомер юлы Иске Мишән авылы белән бәйле. Кызыл Мишә авылыннан килен булып төшкәннән бирле бу аның хәзер үз авылы. Алар әтиебез Рим белән кавышып 56 ел парлы тормыш юлы үтәләр. 5 балага гомер бирәләр. Ни кызганыч, бер балаларын югалту ачысында кичерәләр. Бүгенге көндә без 4 бала исән-сау, Аллага шөкер. Әниебез хезмәт юлын балалар бакчасында тәрбияче булып эшләп үтә. Әтиебез исә укытучы кеше, мәктәп директоры булып җаваплы постта били. Бүген ул безнең арабызда юк. Нинди бәхет булыр иде. Әниебезнең туган көнендә барыбыз бергә җыелу. Тик юк шул. Әтиебезнең арабыздан киткәненә дә инде 9 ел була. Әниебез улы Ханиф тәрбиясендә яши. Әтиебез белән әниебез безгә дөрес тәрбия бирделәр. Эшкә, хезмәткә өйрәттеләр. Туганлыкны кадерләгез диделәр. Шөкер, біз аларга барсы өчен дә рәхмәтле. Кадерлебез безнең әниебез. Без сине 4 балаң, 11 оныгың, 3 оныкчыгың бергә җыелып, шушы күркәм юбилеяң 80 яшың белән котлыйбыз. Әниебез, Ходай Тәгалә сине саулыктан айырмасын. Безне назлап үстергән кулларың бер кайчанда сызламасын. Гомереңне җан тынычлыгы белән, шатлык сөенечтә үтәргә насыйп булсын. Безнеге шулай каршы алып, имин булып яшәргә язсын. Син безне әти белән бергәләп, җил яңгыр тидерми үстереп, олы тормыш юлына чыгардың. Әле дә син безне ныклы терәгебез. Безгә дөньяның рәхәтен, тормышның михнәтен, намусның паклыгын аңларга, әти-әни, туганнар кадерен белергә, әни, син өйрәттең. Тормышыбызның маягы, безгә яшәеш чыганагы, ул син. Без синең якты, саф күңелеңә, һәр кемгә ачык олы йөрәгеңә сабырлык телибез. Кешеклегеңә сокланабыз, синнән үрнәк алабыз. Бар яхшылыкларың өчен рәхмәт кадерлибез, әниебез дибез. Киләчәк көннәреңдә иминлек һәм муллыкта якыннарың белән бергә үтсә иде. Әле һаман без дип яшисең син. Күптән инде зурлар булсак та, аз булыр күк әни синең өчен нинди изгелекләр кылсак та. Без телибез бәхет сиңа, әни. Һәр вакытта бул үз көчеңдә, сине шулай исән имин күрү. Бәхет бит ул безнең өчен дә. 18 июль көнне энебез Ханифның да туган көне булып узды. Без туганнар, безне җаннар түгел, каннар тартып бәйли үзенә. Туганлыкны саклап, хакын хаклап, атлык бергә гомер үренә. Бәхеттә дә, кайгыда да кеше туганына килеп сыена. Исәнлектән айырмасын Ходай. Бергә булыйк гомер буена дигән матур шигъри теләкләребезне дә кабул итеп алсаң иде, әнебез Ханиф. Без сиңа ныклы саулык, озын гомер, әниебезнең таянышы булып, бергә матур тормышларда яшәсәгез иде. Барсы өчен дә рәхмәт әйтәбез сиңа, әниебезне кадерләп яшәткәнең өчен дигән матур теләкләребезне җиткерәбез. Иң изге теләкләр белән улың әдип, киленең Фәнзия,
Киленің Нурфия, олың Ханиф, қызың Хамдия, кеуің Мөнир, қызың Ойгел, кеуің Әнәс, онықларың һәм онықшықларың деп тамамланды құтлау хаты. Искемишән ауылында яшәүче, туған күнін 80 яшьлек юбилейін бәйрәм етуші Рауиля апаны ихлас көңілдән біз де құтлап қалабыз. Төп негізді балаларығызны қаршы алып, аларның бәхетле күннәрен арттырып, бірге-бірге бик матур итеп яшәргә язсын сезгә алға табада. Негіздің ишекләре һәр вакыт ачык булсын, тәрәзәләрдә утлар янып торсын. Біз сезгә озын гомер, саулык, сәламәтлек телибез. Ә хәзер үзегезгә аталган туган көн җырын барыгыз бергәләп, яратып, карагыз диеп, сезгә бәйрәм сәламнәребезне җиткереп калабыз. Яулыкларын бәйләп алган, йөгергәлә баш су әзерли. Нинди рәхәт әни барда иде, нинди матур безнең үскән үй. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, Абат кайтасыларымны уйлап. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, Абат кайтасыларымны уйлап. Без кайтулар олы бәйрәм кебек, Без китүләр сагыш әлегә. Әллә нинди йортлар күрдек инде, күңел тарта һаман шул өйгә. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, Абат кайтасыларымны уйлап. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, Абат кайтасыларымны уйлап. Балаларың көтә үз тормышым, оныкларың бирә ямбегә. Аларның да сак еллары кайтып, килер җире булсын әнигә. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, Абат кайтасыларымны уйлап. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, Абат кайтасыларымны уйлап. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, Абат кайтасыларымны уйлап. Заты кала, әни заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, Абат кайтасыларымны уйлап. Мин дә китәм түзә сагынып, Абат кайтасыларымны уйлап. Абат кайтасыларымны уйлап. Абат кайтасыларымны уйлап.
Җырлы бүләк тапшыруының бүгенге чыгарылышы ахырына якынлашты. Барлык туган көн ияләренә безнең ихлас теләкләребез барып ирешсен, аларны яңа эшләргә, яңа үрләргә рухландырсын. Сез дә якыннарыгызның бәйрәм шатлыгын бүлешеп, безгә хатларыгызны юллагыз. Сез аларны Закир Юсупов 26-нчы йорт адресы буенча китереп тә бирә аласыз. 24311 телефонына шалтыратып, мәгълүматларыгызны калдырып котлый аласыз. Шулай ук электрон почтабызга да хатларыгызны юллау мөмкинлеге бар. Языгыз безгә, бәйрәмнәрне бергә каршылыйк. Ә бүгенгә сау булыгыз.